Сәлам дөнья, исәнме татар иле. Сез татар дөньясының милли байлыгы булган Яңа гасыр телеканалын карыйсыз. Эфирда сөйләшергә вакыт тапшыруы минем исемем Лилия Кадырова. Шын татар кызлары шундый булырга тиеш дип саныйлар. Бүтән дөнья татар кызлары арасында матурлык бәйгеләрендә катнашса, ул әлбәттә җиңүче булыр иде диючләрне дә ишеткәнем бар. Берәүләр аны татарның моңлы сандугачы, икенчеләр сирәк очрый торган асылташка тиңли. Бездә бүген кунакта татар сәнгатенең асыл ташы Сәйдә Мөхәммәтҗанова булыр. Ишеттеңме икән тавышымны? Мин көтәрмен һәр көн кавышуны. Бергә йөргән сукмакларга табана Сәлам Сәйдә, бик шатмын бүген мин сине күрергә, үзебезнең студиябызда, үзебезнең тапшыруыбызда. Күптән түгел синең бит әле сольный концертың узды, сине котлап, әлеге чәчәк бәйләмен бүләк итүдән башлыйсы килә тапшыруны. Лилия апа, исәнмесез? Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен һәм чәчәкләрегез өчен. Мин шухатлы яратам розалар. Ничек сез белдегез? Без барысын да белергә тырышабыз, аңларга тырышабыз, кунакны бик җентекләп өйрәнәбез. Алланың рәхмәте яусын сезгә. Рәхмәт үзеңә килүең өчен, бик шатмын сине күрергә. Синең менә ниһаять зур тәүге концертың узды Казанда. Әз генә сөйләп кит әле үзеңнең эмоцияларың белән, концертка әзерлек этабы белән, репертуар ничек сайлануы белән. Дөресен генә әйткәндә, без бик җентекләп әзерләндек шушы шәхси концертка, чөнки ул беренче шәхси концертым Казанда, зур форматта, масштаблы форматта. Һәм инде әзерләнгәндә бик дулкынландым, чөнки мин үзем генә беләм, күпме көч түгелде шушы концертны ясар өчен. Һәм инде концертымның исеме дә Галәм. Сәйдә менә беренчесе дип атасак та, бу бик үк дөрес мәгълүмат та түгел бит, име? Синең 9 яшендә Екатеринбург шәһәрендә беренче тапкыр сольный концертың булган иде, һәм 14 яшендә Казанда Халыклар дуслыгы йортында. Алай гына да түгел, әле туган авылымда, ялгышмасам, иҗат кичәсе булды синең, һәм син анда рояльгә кушылып, 20ләп җырны тере тавышка башкардың. Һәм менә эфирдә эшләүче кешеләр, сәхнәдә эшләүче кешеләр белә, тавыш мөмкинлекләрен һәр вакыт киләп торырга кирәк. Бу безнең тавышыбыз өчен шулай ук бик мөһим момент. Менә бу тавышны киләү, аның өстендә эшләү, ничек башкарасың моны? Бу бит менә русчалатып әйткәндә зур нагрузка, зур эш тавыш ярылары өчен. Лилия апа, бик дөрес әйтәсез. Әлбәттә, тавыш өстендә көн сайын эшләргә кирәк. Ягъни җырчы кешенең иң мөһиме яхшы укытучы булуы мөһим. Мин менә үземнең иҗат юлымда бик күп укытучыларны алмаштырдым. Бу бездә гадәти күренеш, ләкин әлегә менә бу укытучы минем тавышымның мөмкинлеген ачыр дип әлегә әйтә алмыйм. Андый укытучы булды да, Венера Хасановна Гараева, ләкин хәзер кызганычка каршы ул дөньядан китеп барды. Шуңа күрә әлегә мин үз укытучымны эзлим. Эзләү этабында. Алайда мин бит инде музыка колледжында битердем, шуңа күрә үзем көн сайын распевкалар ясыйм, төрле техник упражненияларны ясыйм.
Үзең белән үзең эшләп торасың. Әйе, әлбәттә. Син менә җырлаудан кала телләрдә өйрәнәсең бит инде, аеруча төрек телен яратып өйрәнүеңне беләм. Ничек менә бөтенесенә дә өлгерергә, чөнки син 2 уку йортын кызыл дипломга бетердең, һәр вакыт синең концертларың бар, спектакльләрдә уйныйсың. Ничек өлгерәсең менә бөтен әйбергә? Узган елны Аллага шөкер 2 уку йортын тамамладым. Ул да булса Аухадиев исемендәге Казан музыка колледжын, һәм инде Казан федераль университетының көнчыгыш бүлеген. Әйе, төп төрек теле иде. Һәм инде дөресен генә әйткәндә мин бердә үкенмим. Чөнки төрек теле миңа бүгенге вакытта да бик булыша. 2014 елга әйләнеп кайтыйк та Голос проектын искә төшерик, чөнки ул проектның ул вакытта бик популяр чаклары, бөтен Рәсәй беренче каналны карый, Голосны карый, һәм Голоста барлыкка килә Сәйдә. Сәйдә нәрсәсе белән алдырды, ул бит әле үзебезчә татарча җырлап барлыкка килә. Һәм ничек уйлыйсың, ни өчен сине анда бит шуның кадәр зур йолдызлы состав, Градскийлар, Пелагеялар, ничек уйлыйсың, нәрсәсе белән син аларны үзеңә карата алдың икән? Бәлки үземнең халкым белән, чөнки дөресен генә әйткәндә минем төп максатым шушы иде, татар телендә җырлау. Әйдәгез, әгәр дә сез әйтегез, әйләнеп кайтабыз дип, әйләнеп кайтыйк, әлбәттә. Мин беренче сезонда үттем шушы Голос Дети проектына. Һәм менә шундый этап барлыкка килде, кирәк иде җыр сайларга, репертуар. Син керәсең дә музыкаль редакторлар янына, беренче каналның, һәм аларга җырлый башлыйсың бер 10 җыр. Шушы 10 җырдан мин җырладым бик күп телләрдә, итальян телендә булды, урыс телендә дә, француз телендә дә. Ул елны мин татар телендә дә җырладым, ләкин редакторлар әйттеләр, юк, менә в горнице дигән җырны җырлыйсың да шушы җырда гына калабыз. Дөресен генә әйткәндә, чыккач мин бик моңсуландым. Кәефем төште, чөнки бу җырны җырлыйсы килми иде инде. Синең максат горница түгел иде. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм Аллага шөкер, менә шулай насыйп булды. Мин 2нче сезонга калдым. Ни өчен? Чөнки наставникларның инде төркемнәре тупланып бетте. Һәм мине 2нче елга чакырдылар, шулай ук репертуарны сайларга. 5 җыр гына мин әзерләдем, оннан 5-сендә җырлап чыктым, һәм миннән сорыйлар. Синдә тагын Сәйдә нәрсә бар? Мин бит 5 кенә җыр алып килдем. Һәм монда ниндидер, белмим, фикер килде башыма, нишләп тагын бер тапкыр татар телендә җырлап күрсәтмәскә аларга. Һәм мин әйттем, менә безнең Татарстанда шундый бәйге бар, созвездие йолдызлык, менә мин шунда гран-при алдым, менә шушы җыр белән. Бәлки сез тыңлап китерсез. Мин аларга җырлый башладым беренче куплеттан. Беренче куплеттан соң туктадым һәм алар миннән сорый башладылар, нишләп син дәвам итмисең? Туктама, җырлап бетер. Һәм 2нче, 3нче куплетны җырлап бетергәч, алар миңа әйтәләр: "Аны бу бит шәп җыр, әйдә без сайлыйбыз шушы җырны". Һәм миннән сорадылар аранжировка, чөнки үзегез беләсез, анда төр тавыш, оркестрга ничектер татар җырын өйрәнергә кирәк. Әйе, Аллага шөкер, аранжировка миндә бар иде. Мин инде әзерләдем килгән кеше. Һәм менә шу музыканы биреп Сергей Сергеевич Жилинга оркестр татар җырын ничек тә булса өйрәнеп чыкты. Әйе, өйрәнделәр. Һәм миңа калсам, беләсез, монда Аллаһ Тәгаләгә бик зур рәхмәт, насыйп булды татар җырын беренче каналда яңгыратырга. Һәм жюри сине ошатып, сиңа борылды. Һәм син Пелагеяның командасына килеп эләктең. Әйе. Гомумән, менә өйдә бер кеше иҗат белән шөгыльләнсә, әтияне шул иҗат белән шөгыльләнүче кешенең тормышы белән яши башлый инде ул. Башкаларга бәлки күпмедер дәрәҗәдә бу әзрәк үпкә дә бардыр. Синең гаиләдә дә бит син абый, уртада син һәм әле синең энекәшең бар бит инде. Ләкин менә без нәкъ менә сине беләбез.
Һәм нәрсә дип әйтергә телим, ниндидер оештыру эшләре була икән, мин аны синең әтиең белән хәл итәм. Ниндидер концертлар була икән, шул ук интервьюга да менә хөрмәтле тамашачы, бүген Сәйдә әнисе белән килеп керде, һәм кадр артында әнисе утыра. Гомумән менә синең тормышыңда гына түгел, бу бик күп иҗади гаиләләрнең тормышында була торган хәл. Шул ук Пелагеяның да бит әнисе Пелагеяның образларын әзерли һәм хәтта күбрәк аның белән әнисе шөгыльләнә. Дөрес әйтәсез, Пелагеяга образларын менә шушы аның башындагы бизәкләрен, абатокларын барысында әнисе үз кул белән эшли. Хәтта истәп әйтисем килә, бер турда, бер этапта Полина Гагаринаның җырын башкарганда колыбельная. Менә шушы образны аның әнисе мәтеп. Мин дә менә шуны сорыйсым синнән. Нәкъ менә аның әнисе текте, Пелагеяның әнисе сиңа махсус күлмәк текте дигән сүз йөри. Бу дөресме? Һәм менә бу этап ничек узды? Ул синең белән бик киңәшләшеп, ачык түгелме? Синең образыңа туры киләме дип, шундый бик сак кына карап синең образыңа бик матур образ әзерләгән, диме? Дөрес әйтәсез. Монда зур рәхмәт әйтәсез килә аның әнисенә, чөнки чыннан да алар безнең белән киңәшләштеләр, ниндирәк образ сиңа ярый киергә, нинди кием сиңа ярый киергә. Чөнки алар беләләр, мин дини гаиләдән, минем динемне дә беләләр, татар икәнемне дә беләләр. Һәм теккәндә шундый сорау туды. Без Пелагеяның әнисе мама Света дип йөртәйдек. Һәм шундый сорау туды. Менә бу җирдә бераз ачык иде. Изүе. Һәм менә миннән сорадылар, бу бик ачык түгелме синең өчен? Без карадык та әйттек, ачык. Һәм бу проблеманың шешелешен табып, күлмәкне яңадан тектеләр, әйме? Яңадан түгел, монда сетка тектеләр. Һәм бик матур күренде. Образ килеп чыкты. Чыннан да. Һәм менә бу голостан соң, ялгышмасам, син әле Нью-Йоркта чыгыш ясадың, әйме? Татар диаспорасы булган Бельгиядә һәм менә андагы мен ничек кабул итәләр. Менә без көн сайын үзебезнең туган телдәге җырны ишеткәч, без бәлки аның масштабларын, мелизматикасын да аңлап бетермиләр. Мин бездерәме? Чөнки без шөкер шундый илдә яшибез. Без туган телдә сөйләшә алабыз, җырлый алабыз, үзебезнең динебезне тота алабыз. Менә чит илдә миңа калса башкача кабул итәләрдер сезнең иҗатны. Голос дети проектыннан соң чыннан да күп җиргә чакыра башладылар, хәтта төрле илләргә. Беренче чакыруым булды Америкага. Анда татар диаспора мине чакырды Сабантуйга, 2 Сабантуйга, хәтта берсе булды Вашингтонда, икенчесе Нью-Йоркта. Анда татарлар күп булмаса да, күренеп тора ничек алар юксыналар. Үзебезнең телне дә, үзебезнең җырларны, мәдәниятебезне, хәтта менә берәр нинди татарлыгыбызны, дөрес әйтәсез. Һәм анда күренеп тора ул бик җылы каршы алдылар. Бөтен илләрдә җылы каршы алалар. Нарсын Финляндиядә булдым. Фин татарлары үзегез беләсез инде, бер урыс сүзен кыстырмыйча матур, саф татар телендә сөйләшәләр. Мин аларга дөресен әйткәндә сокланып карыйм. Алар минем өчен үрнәк. Чөнки монда хәтта Казанда да яшәп, Казан татарлары күбрәк урыс телендә сөйләшә, күбрәк урыс телендә сүзләр кыстыралар. Һәм бу бик кызганыч әлбәттә. Һәм Испаниядә синең булганыңны беләсез? Испаниядә булганым бар. Анда шулай Сабантуйга чакырдылар. Ләкин Сабантуй белән бергә 2 атна мин анда тордым. Лагерь оештырдылар Бельгия татарлары Испаниядә. Һәм мин анда вожатый булдым. Ягъни мин вокал дәресләрен биттем. Укытучы ролендә дә әле. Монда бит инде Испаниядә бөтен дөнья буйлап сибелеп яшәүче татар яшьләре әлегә лагерьга килделәр. Дөрес әйтәсез, анда Германиядан, Франциядән балалар җыелды. Балалар белән бергә кайберләрнең әти-әнисе дә килде инде. Бәгърем диярмен, сүрелмәс булсаң гына,
Әлеге мизгилләрдә тапшыруының иганәчесенә рәхмәтләр әйтсәк тә урынлы булыр. Микрон клиникасы сезгә тормышның барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары. Күз күремендә алау бары тик 12,990 сумга һәм бик күп канәгать калган пациентлар. Микрон клиникасы Казанда Зинина бер адресы буенча урнашкан. Менә мине бик нык сокландыра Димаш Кудайберген. Мине генә түгел, гомумән теге милләтне яраткан һәр кешене сокландырадыр инде ул. Аның үз туган телендә, казак телендә шул кадәр зәвыклы итеп җырларны башкаруын. Һәм хәзер аны бит инде Россия тыңлыймы, Казакстан үзе тыңлый, Кытайлар тыңлый, гомумән бөтен дөнья тыңлый аны бүген, әйме? Һәм миңа калса ул шул кадәр матур мисал үз туган телеңдә үз җырыңны яңгыратуга. Һәм беләсеңме, мин менә шул максатны безнең татар эстрадасында да берничә кешедә күрәм. Һәм шуларның берсе Сәйдә син. Һәм менә бу һаман сыйфат өстендә эшләү, име заманча трендларга ияреп кирип китмичә һаман үз йөзеңне эзләү. Шуның белән бәйле кебек тоела миңа, ялгышмасам мин. Чыннан да ул бик яхшы үрнәк минем өчен. Тауш максатлары әлбәттә монда һич шиксез бернинди сүз дә юк. Шәп. Ләкин ул мине ул як белән генә түгел, менә үзенең ниндидер гадилеге, кешелекле булуы белән үзен ала, үзенә җәлеп итә ул. Менә мин аның интервьюларын тыңлаганда, ул бит инде төрле илләрдә интервьюларны бирә. Менә бер заман Кытайда бирде интервью, һәм мин шуңа игътибар иттем. Ул бирәк казак телендә, һәм инде анда тәрҗемәче эшли. Ягъни алар колакчыннар кияләр, һәм интервьюерда берсен аңлыйлар. Менә минем шундый хыялым, әгәр дә башка илгә барсам, Америка булсын, ул инде Кытай булсын, ул интервьюларны үз телемдә бирү. Чөнки бу чыннан да шул хәтле сокландыргыч хәл. Шуннан да. Һәм менә син карап барасыңдыр инде, имеш, соңгы арада безнең теге дөнья күләм чартларда ниһаять бер татар җыры барлыкка килде. Ул да булса пыяла. Әлбәттә, бу сөенеч без татар халкы өчен заман трендларыннан калышмау, ләкин татар җыры бит әле ул пыяла гына түгел. Аның бит масштаблары икенчерәк, аның байлыгы икенчерәк. Ничек уйлыйсың? Менә синең шул өлкәдә эшләп торган яшь кеше буларак эләгергә мөмкинлек булыр микән татар җырына менә шундый чартларга? Миңа калса эләгеп була. Дөрес әйтәсез, татар җыры ул пыяла гына түгел, ләкин без монда барыбер әфәрин дип әйтәсе генә кала, чөнки татар җыры бит инде шундый масштаблы чартларга эләкте. Һәм бу әлбәттә кешенең эшен күрсәтә. Иң мөһиме, бөтен яшьләрнең телефонда, менә мин үзем балалар әнисе буларак, минем баламның телефоны шалтыраганда шул җыр яңгырый. Кызганычка каршы Идел буе каеннары да түгел, туган якта түгел, Сандугач та түгел, пыяла яңгырый Сәйдә. Чөнки анда ритм бар. Юк, ул да түгел. Минем бераз укыганым бар бу җырның тарихын. Ул бит инде бер ел элек аны клибы да чыккан. Монда бик көчле маркетинговый ход миңа калса, ягъни әгәр дә ул фильм кысаларында яңгырамаса, миңа калса ул шулай калыр иде. Саундтрек булмаган булса, саундтрек. Шуңа шәп монда беләсезме, миңа калса иҗатта бөтенесе бер юлы туры килдеме? Бөтенесе бер юлы туры килү бик мөһим. Удача дигән сүз инде ул. Уңыш елмайган бу җырга. Һәм бик шәп. Миңа калса, менә 29 август көнне, узган елны без чыгардык шулай ук альбом, татар халык җырлары белән, ул альбомның исеме Су буйлап. Һәм бу да альбом эләкте чартка. Әлбәттә, шундый масштаблы чартка түгел дә, ләкин ул эләкте рус чартына. Безнең альбом 5нче урынга эләкте. Субханаллах. Бөтен шундый популяр рус эстрадагы булган җырчыларны артта калдырып, бу нәрсә турында әйтә, безнең татар җыры чатка кira ала.
Монда ничек сез менә Маркетинг ягын эшләп бетерергә кирәк. Эшләп бетерергә кирәк. Әгәр дә эшләп бетерсәм, я калса барысын да булдыра алабыз. Мөмкин, чөнки моның бит инде матур мисалы бар. Менә безнең голоста катнашкан сез 3 татар кызы, татарның горурлыгы ул Динә Гарипова, Эльмира Калимуллина һәм Син Сәйдә. Менә шул ук Динәнең дә бит инде җыры һәм Эльмира Калимуллинаның да ОРТ каналында барган Зөләйха күзләрен ачада. Шулай ук саундтрек булып бардылар һәм бик популяр булып киттеләр. Синең дә бардыр анда хыялың, әйме? Шундай берәр популяр фильмга матур саундтрекны иҗат итәргә бармы? Әле синең хыяллар башка яктамы? Юк, бар әлбәттә, андый тәкъдимнәр килсә, мин бөтен куллап ризалашыр идем. Мин бит инде узган елны катнаштым бер фильмның съемкаларында. Мин анда Кашифаны уйнадым. Зөлфат Хәкимнең әсәре буенча. Зөлфат Хәкимнең ул әсәрен беләм, ләкин синең төшкәнеңне белмидем. Телсез күке фильмын төшерә башладылар узган елны һәм мин анда Кашифа ролендә катнаштым. Һәм тиздән миңа калса бу елда инде чыгар. Бик яхшы булар. Гомумән Зөлфат Хәкимнең аның иҗаты шундый бай, зауклы бит инде. Менә Зөлфат абыйның иҗат кичәсен әзерләгәндә дә узган ел иде микән соң ул? Көзлектә хәтерлисеңме? Сәйдәштә әзерләдек бит без аның иҗат кичәсен. Һәм анда Зөлфат абый җибәргән шигырьләр арасында бик матур бер шигырь бар иде. Һәм ул нәкъ менә сиңа багышланган. Мин аны хәзер яттан сөйли алмыйм, ләкин мәгънәсе дөньясы туктап торсын Сәйдә җырлый дип шуның хәтлек яратып искә ала. Һәм синең репертуарыңда да аның җыры бар хәзер, әйме? Зөлфат абый белән без мин аны шул хәтле яратам. Ул да сине бик ярата. Зөлфат абый ул шигырьне җибәрде миңа голос эти проектыннан соң. Ул татар җырын ишетеп шулай канатландырды шушы минем сәхнәгә басуым беренче каналдан. Һәм бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки менә шушы Кашифа ролендә катнашканда да ул миңа яза, Сәйдә, менә шушындый фильм төшерәләр минем әсәр буенча. Мин шушы рольдә сине генә күрәм дип. Мин кастингка килдем, әлбәттә, кастинг узып, шундый миңа калса беренче тәҗрибәм булды. Фильмда катнашу. Һәм әле нинди фильмда дип. Һәм нинди фильмда. Зөлфат Хәким үзе иҗат иткән әсәр буенча төшерелгән. Аннан соң сез 3 татар кызы Голос проектының финалына чыккан кызлар. Казан Экспода татар җырларының искиткеч матур попури башкардыгыз. Гомумән, син бүген аралашып торасыңмы Эльмира Калимуллина белән, Динә Гарипова белән иҗади дуслык бәйлиме сезне? Әлбәттә бәйли. Аралашабыз. Еш дип әйтмәс идем. Сирәк-мирәк бер-беребезне туган көн белән котлыйбыз. Уртак чараларда бергә катнашабыз. Без дуслар, Аллага шөкер, бик яхшы аралашабыз. Һәм без шулай ук беләбез, синең Элвин Грейның никах туенда бердән-бер мөнәҗәт җырлаучы артист булганыңны, чакыруны ничек алдың? Һәм ничек инде хисләр кичерәсең син, гомумән синең шулай мөнәҗәтләр җырларга чакырганда? Минем иҗат юлым 5 яшымнан мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән башланып китте. Монда мин әтиәниемә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки шушы яшымда минем сәләтемне күреп, минем җырга, иҗатка омтылышны күреп, алар мине Аккалфак фольклор ансамбленә алып бардылар һәм мин 5 яшьтән шушы ансамбльнең солисткасы булдым бит инде берничә ел. Һәм бүгенге көндә дә мин шушы юлны дәвам итәм. Чөнки мөнәҗәтләр башкаручылар өчен да сирәк. Хәзер Аллага шөкер, алар күбрәк тә була башлады һәм бу бик яхшы күренеш. Элвин Грейга кайтсак, тәкъдим килде әтиемә, үзегез беләсез инде, ул бүтән концертларда оештыручылар бөтен сәяти яша. Барлык сораулар анарга гына. Менә ул әйтте, никах була, мәйтәм кемнең? Әйтә, Элвин Грейның. Әйтәм, вау! Шулаймыни? Мин шатландым гына, шундый чакыру алгач. Бик матур чара узды. Һәм менә Элвин Грейны искә алгач,
Элвин Грейның бит инде үзенең лейблы бар хәзер, әмма мин беләм, хәзер синең дә эшләп килә үзеңнең студияң дип әйтимсең, шундый иҗади атмосферасы бар ул студияның. Иҗат йорты шәһәрнең нәкъ үзәгендә булган. Бик зур рәхмәт меценатларга, сине шулай күтәреп алып, әлеге мөмкинлекне биргән өчен. Киләчәктә Сәйдә дигән лейбл эшләр микән, ничек уйлыйсың? Сәйдә дигән лейбл. Аның турында уйлап була, әлбәттә. Чөнки үзегез әйтегез, студия бар. Тәҗрибәң бар. Һәрбер кеше яздыра ала, да вокал дәресләрендә биреп була. Миңа инде шул хәтле күп кеше яза, үзләренең балаларын эшләптер. Укытырга бирәселәр килә. Миңа бирәселәр килә вокал дәресләренә. Бу гаҗәп түгел. Бәлки. Ләкин әлегә мин үз өстемә шундый җаваплылык ала алмыйм. Чөнки мин вокалга профессиональ рәвештә карыйм. Монда килде китте генә Искә төшкәндә генә җырлый торган кеше түгел инде. Әйе. Шуңа күрә, әгәр дә мин алынсам, укытырга тиеш стабиль рәвештә. Чөнки вокал дәресләре ул әлбәттә һәрбер юнәлеш, һәрбер эш стабильность таләп итә. Әлбәттә. Һәм әлегә мин вәгъдә итә алмыйм, менә сезнең балагызны алсам, менә минем концертлар булса, мин хәтта атналарга да китә алам. Мин кемгә баланы калдырам инде? Үзе генә ул, әлбәттә, әгәр дә утырмаячак, әгәр дә зур теләге һәм хыял булмаса. Шуңа күрә син әле әзер түгел. Син гомумән әле үзеңне үстерү, иҗатыңны үстерү белән мәшгульсең. Әйе, мин үзем монда шөгыльләнәм әле. Өйрәнәм дә. Өйрәнәм. Шырым белән дусына иркәләдем. Шырым белән җиңдем дашмамна. Сез үлсәгез, мин дә ханатарман. Яшәсәгез, мин дә яшәрмән. Безнең тапшыруларыбыз Адымнар полилингваль белем бирү комплексында төшерелә. Мәктәпнең җитәкчелегенә һәм һәрбер хезмәткәренә рәхмәтебезне белдерәбез. Сәйдә менә социаль челтәрләрне карап барабыз бит инде хәзер бөтенебездә шунда, һәм социаль челтәрләрнең берсендә шундый фото бар. Анда Камилә Вәлиева, Алина Задитова һәм син, менә 3 кыз. Шулай ук тагын инде татарларның яраты, форурланып караган асыл ташлары. Бүген аралашасызмы? Сезнең арада әле дуслык бар иде дип белә идем. Аннан соң инде хәлләр булып дуслык битеп торган дип тә ишетелде. Гомумән моны үзең менә сөйлә әле. Булдымы дуслык, булмадымы дуслык, бармы хәзер дуслык? Дуслык бит ул шулай ук бик шундый төшенчә, һәр вакыт бик сак карарга кирәк дуслыкка. Анысы инде кызык. Дуслык битеп алды дигән сүзне хәтта мин дә ишетмәдем, күрмәдем дә. Без кай вакыт беләсеңме? Менә мин үзем дә белмим, кай вакыт ишетәм шундай әйберләр. Мин белмим әле, ләкин алар белә. Алар телевидение турында да миннән күбрәк белә. Минем тапшыруым турында да, минем үзем турында да, шуңа күрә аңлыйм. Гаҗәп түгел. Һәм хәзер син үзең төгәл итеп сөйләп бир әле, чынлыкта ничек булган? Булганмы, булмаганмы, нәрсә булган? Бер көнне социаль челтәремә килә шундый видео. Ул видеода Камила Вәлиева минем бер җырасына шуа. Ул да булса Аллилуйя, Я Иләһи гарәп телендә. Һәм әле ул вакытта Камила бик популяр түгел иде. Бу дәрәҗәдә түгел иде, популярлыгы. Бу дәрәҗәдә түгел иде, чөнки ул дөрес хәтерләсәм юниорский этап иде Мәскәүдә. Миңа җибәрәләр шушы видеоны, мин ул видеоны үземә куям, мин аны билгеләдем. Камила билгеләүне күргәч, миңа язды комментарий астына, рәхмәт сүзен әйтеп, лайк куйды һәм директта без аның белән аралаша башладык.
Һәм декабрь азагында, Яңа ел бәйрәмнәрендә мин анарга яздым хат, әйдә очрашыйк дип, әгәр дә синең вакытың булса, ул бик теләп очрашам дип миңа язды. Күрешү урыны Муса Җәлил һәйкәле. Ягъни без аның белән Кремльдә очраштык. Киләсе очрашу безнең булды Олимпиададан соң. Олимпиададан соң ул Казанга кайтты һәм янарга яздым, әгәр дә теләгең булса, әйдә очрашыйк. Һәм без аның белән очраштык Камал театры янында. Анда инде чыннан гына әйткәндә, миңа да үземә авыр булды, чөнки мин белмим, ничек микән сөйләшүне башларга, менә Олимпиада вакытында бик Мин кадәр стресс кичерде бит инде ул. Әйе. Шуңа күрә, дөресен генә әйткәндә, мин анарга кирәк иде ниндидер кеше, кемгә ул үзенең хис-тойгыларын, кичерешләрен сөйли ала. Һәм уйлаган идем, юк, без аның белән ул турыда бөтенләй сөйләшмәбез дип. Ул үзе сөйли башлады, ничек анда алар яшәделәр. Һәм ул сөйләгәндә, минем дөресен генә әйткәндә, каз тәннәрем йөгерде бөтен тәнемнән, чөнки күпме кирәкмәгән карашлар кичерде бит инде ул. Гәрчә безнең өчен ул чемпионка, без аны яратабыз. Әлбәттә яратабыз, безнең җиңүче. Һәм инде монда мин әлбәттә барсын да сөйләмәячәкмен. Аңлашыла. Аннан ул килә башлады Казанга шоу белән. Беризенең шоуда катнашты бит инде берничә тапкыр. Бик матур шоу. Бик матур шоу. Аннан безгә Казанга килде. Бездә ниндидер этап гран-при узды Казанда. Менә шунда ул мине чакырды. Аның әнисе миңа бейджик биреп, махсус бейджик, мин утырдым. Һәм анда без аның белән күрештек. Ул елда Казанда алтын медаль алды. Һәм аннан мин уйлыйм, ничек микән очрашырга Камилә белән, чөнки минем анарга дигән бүләк тә бар иде үзем белән. Ләкин бит инде аның янында шул хәтле күп кеше, шул хәтле күп фанатлар. Әйтәм, ничек микән аның янына керергә. Күрәм тамашачы арасында әнисен. Әлеге дә байга әниләр йөри инде. Әниләр йөри. Ул да мине күрде. Айта, Сәйдә, ник әйтмәдең, ник шалтыратмадың? Мин шундый ялчан кеше, мин уялам шалтыратырга кешеләргә, бигрәк тә менә аның бәйге узды, аның бит инде хәзер интервьюларда көтән, мин монда шалтыратам. Ләкин Аллага шөкер, аның әнисе күрде һәм мине алып барды Камилә янына, мин анарга бүләкне тапшырдым, фотога да төштем. Бик шундый күңелле мизгелләр булды. Демәк, аралашып торасыз сез. Менә Алина Загитова белән әйтеп үткәнемчә шоу Беридзе булды. Һәм мин ул шоуга бардым. Камиләгә шалтыратам, ничек тә булса ярыймы синең белән очрашырга сәхнә артында. Анда бит инде Татнефть Арена үзегез беләсез, нихәтле зур. Таба торган түгел. Әмма ләкин мин анда чыгыш ясаганым бар һәм мин бөтен тишекләрен беләм. Булган бар, диген. Булган бар. Анда да Камиләнең әнисе минем каршыма чыгып, мине алып барды Камилә янына, сәхнә артына. Анда мин Камиләгә әйтәм, ярыймы синең белән һәм Алина белән шундый истәлекле фото ясарга. Алина да шушы гримеркада иде һәм бик теләп ясадылар фото. Ясадык фото бергә һәм мин аларны куйдым соцсетьләргә. Менә шундый еллар белән төшкән фото ул диген. Изгелек бар намусында, без аларга җанны ачар, сәләтле бөек Аллаһ күктән карап, безгә күрсәтер сугмак, күккә төбәк күзен, башым
Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә генә ясала. Зинина бер адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына сез дә рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.ru сайтында таныша аласыз. Сәйдә, син бит әле безнең Казан шәһәр филармониясының солисткасы һәм күптән түгел бик матур премьера чыкты. Зәңгәршәл һәм син анда төп рольдә, Мәйсәрә ролендә. Ничек сиңа әлеге тәҗрибә, рольгә кирип китү авыр булдымы, кыен булдымы, башкарып чыгу ничек? Бу минем өчен чыннан да кыйммәтле тәҗрибәләрнең берсе. Рольдан тыш, анда бит инде без биебез дә, җырлыйбыз да, шундый мюзикл форматында инде булды. Әлеге спектакль һәм бу минем өчен кыйммәтле тәҗрибә. Анда зур рәхмәт әйтәсем килә Чулпан Закировага, чөнки ул миңа ышанды. Һәм мин аның өметен акладым дип ышанып калам. Син менә гореф-гадәтләрне бик нык хөрмәт иткән, ислам дине кануннары буенча яшәгән, гаиләдә тәрбияләнгәнсең бит инде. Ләкин шуңа да карамастан сәхнәдә син бүген менә уен коралларына кушылып җырлыйсың, бик матур иҗат итәсең. Гомумән менә әтиәнең тарафыннан сәхнәгә булган юлыңны әйдәп тордылармы, я булмаса кызым, бәлки башка юнәлешне сайларсың дип әйттеләрме? Менә ничек булды ул? Башлаган вакытларда шундый сүз булды, бәлки башка юнәлешне сайларга дип. Бу күбрәк әтием тарафыннан яңгыраган сүзләр. Ләкин әйтеп беткәнемчә, мин бит инде иҗат юлым мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән башланып китте. Шуңа әтиемнең монда бер сүз дә булмады. Киресенчә, ул миңа бүгенге көнгә кадәр терәк булып тора. Әтием, әнием, алар гел ярдәм итеп торалар. Әнием сәхнә артында, әтием шәхси концерт булганда да тамашачы залында утырды, мине карап, анарсың бит инде. Тәнкыйть ничек тә булса әйтергә кирәк концерттан соң. Инде ансы. Әтиәне ике якка утыртып. Әлбәттә, тәнкыйть яңгырады. Ләкин алай күп түгел. Киресенчә, афарин кызым әйттеләр. Бик рәхәт инде ул әтиәнедән андый сүзләрне ишетү. Әлбәттә. Ничә яшьтә булсаң да. Сәйдә, шулай ук тагын сорап үтәсе килә Сөембикә клипы турында. Әлеге клип ничек идеясы туды, төшерү процессы ничек узды? Бу бит шундый тарихи образыбыз безнең. Аны уйнар өчен шулай ук кыюлык кирәк бит әле. Сөембикә кантатасы 2 бүлектән тора. Беренче бүлеген мин башкардым, икенчесен бит инде Ленар Шарафутдинов, Башкортстандагы яшәүче татар егетебез. Бик талантлы егет. Бик талантлы егет, чыннан да, һәм җырның авторы Луиза Батыр Булгари. Ул тәкъдим итте безгә дуэт башкарырга. Хәтта беләсезме, шундый фикер дә бар иде кешеләр арасында. Менә клип барганда минем бүлек. Анда зур сан белән күрсәттек 1552 елны. Кайбер концертларга шушы клипны алмадылар, чөнки әйттеләр, алып атыгыз шушы санны. Мәйдә, опа, ничек алып атык шушы санны? Бу бит инде тарихта булган әйбер. Барлык китапларда язылган әйбер. Ничек инде без клиптан шушы санны гына алып атырга тиеш. Әлбәттә, без ризалашмадык. Мин аңлыйм, бу шундый нечкә момент, нечкә мизгелләрнең берсе. Ләкин алай да без ризалашмадык алып атырга шушы санны. Ул беләсеңме, синең генә түгел, бик күп иҗат кешеләренең очрашкан моменты, чынлыкта менә мин үзем бит инде Туфан Миннурның якташы һәм бик зур фанаты. Менә шундый очрашуларның берсендә, хәтта менә син әйткәч исемә төште, Туфан бабай сөйләгән иде. Хәтерлисеңме, Әлдермештән Әлмәндәрдә бар шундый эпизод. 1552 номерны әҗәлне чакырыгыз әле дип, ягъни аны һәр вакыт менә татар дип күңеле әрнегән кешеләр кертеп җибәрергә тырышканнар, каядыр яшереп керткәннәр, каядыр менә шулай матурлап әдәби әсәрләр аша керткәннәр, халыкның хәтерен саклау өчен.
Бу иҗатның менә шундый миссияләренең берсе инде Сәйдә. Әйе, мин аңлыйм, без үзебезнең тарихыбызны барыбер дә ки моңсу вакыйгаларында хәтердә тотырга тиеш. Әйе. Шуңа күрә, әгәр дә миңа тагын бер тапкыр шулай әйтсәләр, әлбәттә мин ризалашмаячакмын. Бу дөрес түгел. Моны күрсәтергә кирәк һәм киләчәк буынга да белсеннәр. Изге һәйкәл булып балкып тора, Казан урдасында манара, ил язмышы халык язмышлары, күңелләрдә абад яңгыра. Үткәннәрнең төсен саклый белеп, онытмый яшәгән җирдә, йөрәк түрәләрендә хан бикәбез, саде җанымыз син бикә. Сәйдә, бүген нинди хыяллар белән яшисең син? Нәрсә турында хыяллана Сәйдә? Минем бер максат һәм бер хыял татар мәдәниятен бөтен дөньяга таныту. Бу төп максат һәм мин шушы юнәлеш буенча барырга тырышам, ничек тә булса юлларын эзләп. Шул максат белән яшим әлегә. Аңлашыла. Менә Сәйдә шундый яшь, матур Сәйдәнең име җанатарлары, поклонниклары да бик күп бит инде аның, име. Мин беләм шулай, һәм миңа бу бик ошый минем күңелемә. Синең YouTube каналларыңда, комментарийларда төрекчә, я булмаса чит телдә язган кешеләр бар һәм нәкъ менә синең татарча җырлауны сорап язган кешеләр бар. Гомумән, сине бүген республика гына түгел, һәм менә шундый сәнгатьне кем ярата? Бүтән кеше дә сине яратадыр дип уйлыйм. Әмма синең үзеңнең йөрәк хисләрең бүген, йөрәгең бармы ошаган кеше, синең йөрәгеңгә мәхәббәт юк дисәң, мин ышанмаячакмын инде. Һәм тамашачы да ышанмас. Бүген Сәйдәнең йөрәге иреклеме? Күбесе яза миңа шундый тәкъдимнәр, бигрәк тә социаль челтәрләрдә. Сәйдә, мин сине яратам. Мин сине Америкага алып китәм. Ой, нәрсә генә язмыйлар инде. Ой, Сәйдә, үзебезгә дә кирәк, туктале син. Юк, әйе, аннан шундый кызык хәл булганы бар минем тормышымда. Узган елны Казахстанга бардым концерт белән. Һәм безнең бит инде отельгә урнаштырдылар. Килә чәчәкләр кемнәндер. Анда хат язылган. Шундый сүзләр: "За стюардессу Саида Мухамедзянова из Татарстана" дип. Кем микән миңа шундый чәчәкләр җибәрде? Отельгә. Мин отельнең исемен бердә әйтмәдем үземдә. Видео гына ясадым. Һәм менә шушы видео аркылы шушы кеше күрде дә, эзләп тапты отельнең исемен, адресын, шу адрес буенча чәчәкләрне җибәрде. Аннан соң мин шушы чәчәкләр белән фотоны куйдым, әлбәттә. Рәхмәт әйтеп, кеше яза башлады. Мин Казахстанда үзем яшим. Әйдә, мин сине бик бай ресторанга чакырам, мин үзем миллионер дип үзен әйтте. Мен әйтәм, ага, ну, хаталарын ясады бу кеше. Беренчедән, байлык сүзе бик күп яңгырады аның телдән. Мине андай берләр белән гафу итегез, сез мине җәлеп итә алмыйсыз. Әйе, шаккатыра алмыйсыз. Рәхмәт чәчәкләрегез өчен, ләкин юк. Әлегә мин карьерага күбрәк йогынты ясыйм. Җырхап Сәйдә, зур мәхәббәт. Әйе. Менә шул мәхәббәтне күзәтеп торырга кирәк әлегә. Сәнгатькә булган мәхәббәт. Сәнгатькә булган мәхәббәт. Сине шулай сакласа, орамай җыр булып килеп керерсең, насылы йөрәгемә. Бик зур рәхмәт Сәйдә. Сәнгатькә булган, иҗатка булган, гомумән тормышка булган барлык хыялларың чынга ашуын теләп,
Без синең белән инде бик тиздән саубуллашырбыз, ләкин тамашачы көтеп утырадыр кайчан Сәйдә җырлар дип. Әйдә, күңелеңдә бүген нинди җыр яңгырый? Шуны җырлап китсәң, мин сиңа бик рәхмәтле булыр идем. Афәрин Сәйдә, искиткеч матур тавыш мөмкинлекләрең, искиткеч матур татар җыры, татар моңы. Киләчәктә дә уңышлар гына теләп калабыз без сиңа. Лилия апа, сезгә рәхмәт һәм Яңа гасыр телерадио компаниясына безне яшьләрне шундый матур ямьле тапшырырга чакырганыгыз өчен. Сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Безнең иҗат төркеме бүгенгә сезнең белән саубуллашып тора. Үзегезне һәм тормышны яратып яшәгез. Бер атнадан Яңа гасыр телеканалында кабат очрашырбыз.